Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Разия Усман кызы Забирова бүген 17 сентябрь көнне үзенең матур туган көнен каршылый. Анталмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны балалары Хвалынск шәһәреннән Бахтияровлар гаиләсе, кызы Асия, кияве Рушан, оныгы Раил, оныгы Наил, тормыш иптәше Юлия, оныкчасы Аминочка, оныгы Руфина, кызы Рәхинә, Возрождениедан улы Ринат, тормыш иптәше Наилә, оныклары Ринат гаиләсе белән Розалия, Алсу һәм Марат котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Күп балалы гади крестьян гаиләсендә туган Газизыбыз бик иртә олыгайырга мәҗбүр була. Авыл егете, әтиебез Рәшид Забировны очратып матур гаиләләрен каралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Хәлләреннән килгән кадәр белем биреп, олы тормыш юлына басарга да ярдәм иттеләр. Кызганычка каршы әтиебезнең гомере кыска булды. Инде озак еллар әнкәй ялгыз канат кага. Әмма бу ялгызлыкның әче сагышын күп санлы бала оныкларның еш кына анарга кунакка килүе бастыра. Әнкәебез авылда абруй, хөрмәт казанган кешеләрнең берсе. Шуңа да сеңелебез Рәхинә белән бергә картлыгын уздырып, алар көн сайын өебездә күп санлы күрше-күлән, туган тумача каршылыйлар. Яшәвенең мәгънәсе булган оныкларын ул сагынып, яратып көтеп ала. Кадерлебез, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен туган көнең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Сабыр холыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ашык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа хәерле озын гомер, кырыштайнык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала оныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәгез. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй, тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип, син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тоеп типсен йөрәгең. Авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Хөрмәтле Разия Усмановна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Biləm indi türlü şaqlar bula, sınavlar tugil şingildən. Ez qaldırıb yürək türlərində, türlü xəller kitə küngildən. Hər bir günün bəyram bulsun əni, sin layıqlı kader hürmetke. Şatlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ani, yaşa rahatda. Şatlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ani, yaşa rahatda. Tırmışımız matur bulsun deyip, tırışasın, kışın kuyasın. İzgilikler digen ılık hisler, yüreğine nişik sıyasın. Her bir günün bəyram bulsun əni, sin layıqlı
kader hürmetke şatlıklarga kömülüp bizning bilen yaşani yaşar hatta şatlıklarga kömülüp bizning bilen yaşani yaşar hatta Tilek tilesen de bitmez indi bitmez eytilip yılmayın nazlı paraşından Koyaş nuru tıra bürkülüp her bir günün bayram bulsun ey sin layıklı kader hürmetke şatlıklarga kömülüp bizning bilen yaşani yaşar hatta şatlıklarga kömülüp bizning bilen yaşani yaşar hatta yaşani yaşar hatta Алга таба дәвам итәбез. Разия Усмановна Забированы матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән бер туган кардәшләре. Электросталь шәһәреннән апасы Рәшидә Усмановна, гаиләсе белән, Яңа Зимницадан Хадиша Усмановна һәм Расимә Усмановна бала оныклары белән, Тольятти шәһәреннән сеңлесе Эльмира, энесе Иршат гаиләләре белән, Иске Кулаткадан сеңлесе Мәрьям гаиләсе белән, Сызраннан энесе Рушан һәм Ирек гаиләләре белән, Иске Мастактан кияве Рөстәм гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Зур гаиләбезне түгәрәк табын артында җыеп, гел берләштереп яшәүче якын кешебезнең бүген туган көне. Аның һәр бәйрәмен без үзебезнеке итеп каршылыйбыз, чөнки ул барыбыз өчен дә бик кадерле кешебез. Бер туганнар саны инде сирәгәйде. Якты дөньяда бары 4 калдык. Әле күптән түгел генә олы апабыз белән күрешү бәхетенә дә ирештек. Аллага шөкер. Апабыз безнең балалар өчен күптән әбиләре сыман якын кешегә әйләнде. Шуңа күпләре аңа әбекәй дип яратып эндәшәләр. Кайчан гына килмә, ул сине җылы карашы, ягымлы йөзе белән каршылый, авыр чагыңда тыңлап киңәшен бирә. Шатлыкларыңда синең белән бергә шатлана. Ике дөньяны да тигез күреп яшәгән кешебезнең дугалары да безгә яшәргә ярдәм итә. Аның сыман кардәш җанлы кешеләр бик аздыр. Бүген кадерле кешебезне чын күңелдән котлап, барысы өчен дә олы рәхмәтләребезне җиткерергә ашыгабыз. Әле озак кына безнең арабызда гел шатландырып, саулык һәм нык иман белән яшәргә язсын. Без сине кадерлебез, бик яратабыз. Ниләр телик дип ватмык баш, гыйбадәтле гомер телик. Туган көндә сиңа җаным бәйләм итеп чәчәк бирик. Кибер дисәң кайгырма әле, чәчәкләр шинәр өчен. Ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Алда биргән һәр бер көнне кабул ит, бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син күңел шатланып көтеп. Алтыннан да кадерлерәк, хөрмәтле син кешебез. Туган көнең белән котлап, матур җырлар юллыйбыз. Хөрмәтле Разия Усмановна, туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Хәлеңе ничек дигән дусларым бар, миңа җанын биргән якыным бар. Дошманнар бар 100 кат битлегедән,
Yakınlar var min üzülüp suygan, Kurşular var ipi tuz birgen. Tuğanlar var yakın tuğanlar var, Jil salgından mine saklagan, Turmuş tukmağından terek bulur, İnne kuyup atlagan. Tuğanlar var yakın tuğanlar var, Jil salgından mine saklagan, Turmuş tukmağından terek bulur, İnne kuyup atlagan. Şifyatlar var selam biri butken, Bik kuplar var minnen cevap kütken, Bar min belim